Көптен түгел бір китапта шундай юллар күземә чалынды. Әгәр дә фильмдагы эпизодлар барысы да бәхетле генә, матур гына булса, ул фильм караучыга кызык булмый башлый. Әгәр дә әсәрдә геройлар да шундый шома матур тормыш белән генә яшәсәләр, ул китапның да кызыгы калмас иде укучыга дип язылган. Чыннан да шулай. Язмышлар да ашка салган тоз кадәр генә ниндидер мәшәкатьләр белән, проблемалар белән үрелеп алса, аның шишелеше кешегә бәхет, шатлык китерә. Дөрес, тормышлар, язмышлар төрле. Тозлырак язмышлар да бар, төшерәк язмышлар да бар. Һәм менә бүген безнең кунагыбызның язмышы ниндирәк икән? Әңгәмә барышында белербез. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген бездә кунакта Яңа гасыр телерадио компаниясының әдәби-музыкаль тапшырулар редакциясының баш мөхәррире, популяр алып баручы һәм 20 ел дәвамында татар халкын һәр шимбә саен уятучы, сәламләүче Фәридә Төхвәтуллина Вәлиәхмәтова бүген бездә кунакта. Сәлам, Фәридә. Исәнмез, Амира. Бик шатбыз сине үзебездә күрүебезгә. Тамашачылар сине инде хәзер яңа амплуада күрә башладылар, бит яңа тапшыруларда. Ләкин нинди генә тапшыруда булмаса да, инде 20 ел дәвамында син эфирда һәм тамашачыларны көтеп алган алып баручыларның берсе. Һәм менә тапшыру барышында әйттем, язмышың турында сөйләшкәндә, шунда язмыш төшерәкме, тозлыракмы, баллыракмы, синеке ничегрәк? Замира, анысын инде Аллаһ Тәгалә ничек бирә? Тозын. Шуңа карап билгеләнә торгандыр адәм баласының язмышлары. Минекенә килгәндә, әлхәмдүлилләһ, шөкер дип әйтәм. Чөнки авыр вакыт булмаса, аның җиңеллекнең кадерен белмисең. Җиңел вакытларың булса гына, син авырлыкларны башкарып чыгарга үзеңдә көч таба аласың. Шул ягында истә тотарга кирәк миңа калса. Әлбәттә, шулай кадерен белә башлыйсың, сүздә юк. Бөтен нәрсә чагыштыруда күренәсен ала диләр. Фәридә, син кайсы яктан? Кайда туып үстең син? Мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм, чөнки Аллаһ Тәгалә минем тугры җиремне Казан арты, Арча Әтнә төбәге итеп язган. Тукай төбәге. Тукай төбәге, әйе. Шуның өчен Тукай сүзе, татар теле минем өчен җанга газиз, нәкъ бөек шагыйребез язганча. Әтнә районы Олы Мәңгәр авылында дөньяга килгәнмен мин. Һәм ул минем әтиемнең, Фердинандның туган авылы. 10 айларга кадәр анда яшәгәч, әниләрем, әниемнең туган ягы Арча районына, Яңа Иябаш авылына күченеп кайтканнар, әниемә эш тәкъдим ителү сәбәпле. Яшь гаилә, матур гаилә, дәвәниемнәр янәшәсендәге йортны сатып алып, шунда килеп төпләнеп яшәп калганнар. Яңа Иябаш ул Яңа Кырлай белән янәшә бер күмә хуҗалыкка кергән авыл. Шуның өчен әлбәттә монда да инде Тукай сүзе билгели тормышны. Әлбәттә, безнең тапшыруыбыз Тукай музееның бик матур залларының берсендә бара. Шуңа күрә дә Тукай сүзен әйткәндә һәм гомумән Тукай сүзен әйткәндә ул һәр татарның җанына, күңеленә сарымай булып ятадыр. Тукай дигән сай минем шәхсән үземә шулай. Һәм менә Тукай төбәгендә туып үскән кеше ул әлбәттә инде әдәбиятка, сәнгатькә, телгә, фәнгә гашык булмыйча мөмкин түгелдер ул. Башкача була да алмыйдыр. Һәм менә шушы сәнгатькә мәхәббәт ул кайдан, балачактан ук киләдер инде, әти-әнидән. Балачактан килә. Ул әти-әни тәрбиясе, дәвәти тәрбиясе белән кергәндер дип уйлыйм, чөнки минем дәвәнием Язилә, әниемнең әнисе инде ул, бик матур мөнәҗәтләр әйтә иде. Дәвәтием Нурулла, ул инде Җәләлетдин улы Нурулла, бик ватан сугышы инвалиды, ветераны. Мин 5 яшемдә вакытта вафат булса да, мин аның итәгенә утыртып миңа сөйләгәннәрен, Тальянда уйнаганын хәтерлим, барысын да хәтерлим. Әттәге тергеннәе минем кызым идәме дип шулай сөйләп утырганнары әлдә минем күз алдында тора. Зәп-зәңгәр күзле, шундый чылгына борынлы, шундый. Син бабага шагылсың әллә? Кем белә инде, ике якта да безнең нәсел-нәсәбәдә зәңгәр күзлеләр, шундый аксыл йөзлеләр бөтенебез, озын буйлылар. Шуңа менә күз алдымда тора менә шушы дәвәтиемнең, бабаемның сөйләгәннәре, дәвәниемнең мөнәҗәтләре. Аннан соң минем әнием Нурулла кызы Хаҗирә, ул гомер буе китап укырга яратты. Безнең өйдә китапны без чираттан укыйдыр инде. Әни китап алып кайта. Аңа инде башта әни укый, аннан соң әти күз салырга мөмкин. Аннан чират миңа җитә инде. Сез ничә бала гаиләдә? Без 2 бала.
Мен инде бик теге еш кына әнием дә әйтә инде ул сүзне, минем кызымның үзе сайлап алган, үзе сорап алган энекәше булды дип. Безнең яшь арасы 12 яшь. Мин бер генә бала булып үстем инде. Эй, әни, бөтенесе икешәр бала бит инде. Кызыгасың уйнаганда да инде. Ничектер теге күңеленә әйтсәләр, рәнҗетсәләр дә бит инде, этеп җибәрсәләр, эх, берәр апа я абый я энекәш, сеңелкәш булса миңа җиңелрәк булыр иде дип уйлыйсың сабый вакытта. Шундый фикерләр була бит инде. Менә икәү әти белән инде шулай фикерләшкәч, Аллаһ Тәгалә безгә насыйп иткән шушы энекәшне. Бик еш кына инде әйтәләр иде, Хаҗирә тапты, Фәридә бакты дип. Чөнки ул баланың бөтен прививкаларын, беренче сүзләрен, беренче адымнарын ул минем күз алдында булды, чөнки аңа 7 айлык вакытта инде әнием эшли башлаган иде. Ничектер менә шулай күңелгә, җанга якын бала булып үсте ул. Сиңа бигрәк тә кадерле инде. Кадерле булды, әлбәттә. Алай икән. Менә син баш бала булгач, әле бигрәк тә энекәш тә булгач, ул хуҗалыкта да бит инде ул кечкенәдән җаваплылык хисен тоеп үсәсең, шулай бит. Яни күбрәк кыз балага җаваплы эшләрне калдыра бит. Ул аңа ярдәмче ситеп карый, ул аңа бар тояныч итеп карый. Замира дөресен әйткәндә, әнинең тегене эшлә, моны эшлә дип эшкә өйрәтеп торырга вакыты булмады. Ул Тукай Кырлай күмәк хуҗалыгы безнең бик зур хуҗалык. Баш хисапчы булып эшләде, баш бухгалтер булып эшләде ул анда. 30 яшендә менә шушы эшкә килгән ул. 30 яшендә аны баш хисапчы итеп билгеләгәннәр һәм гомер буе шунда эшләде. Күмәк хуҗалыктар калган инде. Аның иртә белән чыгып китә, иле вакытында инде 1 сәгатькә кайтып килә тиз генә, өлгерсә, өлгермәсә инде кайта алмый, кич белән генә кайта. Хуҗалыктагы эшләрне телисеңме, теләмисеңме, син башкарырга тиеш буласың. Ул кышкы якта инде норманы хәсиләп күрсәтәм. 6 чиләк бәрәңге идәнсеннән алып менеп турап куйырга кирәк, мал туарга. Теге зур фляга дип әйтәләр, бидон дип әйтәләр безнең якта 40 литрлы бит инде алар әйме. Шуңа ишек алдыннан кыюдан суны тутырып, икесен капкайнар итеп кипятильник белән җылтып куйырга кирәк. Сәгать 4-тә ашны кабызып җибәрергә кирәк. Фәкать менә шушы өйдәге бөтен эшне эшләп бетергәч кенә уенга чыгарга ярый. Ләкин мин моны бик җиңел хәл итәдер бу мәсьәләне. Әйдә, мин нишләптер гел ир балалар белән күбрәк уйнап үстем. Күршедә дә инде ир балалар күбрәк булганга ахырысы. Минем белән уйныйсылары килә. Әйдә инде чык инде Фәридә, тау шуарга барабыз, чана шуабыз, пират уйныйбыз дип, менә шундый уеннар бит инде без үскән вакытта. Патша төшереш уйныйбыз дип. Әйдәгез, мәйтәм, мин тизрәк чыгарасыгыз килсә, миңа булышыгыз. Берсе бәрәңгене чүпли идән астыннан, икенчесе турый тиз генә, өченчесе суны ташый, һәм безнең теге бик кыска вакыт аралыгында бөтен эшләр куела. Менә шулай хәл итеп, бу балачакның иң теге рәхәт мизгелләре инде. Эш белән үткән мизгелләре. Шуннан да ул үзенчәлекле балачак һәм балачакны безнең заманы балалар аңламый да, инде без аларны аңламаган кебек. Менә әти, әни тәрбиясе дигәндә, менә күбрәк кемнең йогынтысы менә сиңа күбрәк менә тиде? Кемнең йогынтысы? Кемдер бит инде менә күбрәк әни йогынтысына, кемдер әти йогынтысына бирешә? Икесенең дәдер дип уйлыйм. Чөнки әтием минем бик йомшак күңелле, бик матур җырлый иде ул. Кызганыч инде иртәрәк китеп барды. Мәрхүм әти. Әти мәрхүм. 15 ел булды, 16 ел булды, 55 яшендә китеп барды. Кара бик яшәйме? Бик шундай ихлас күңелле кеше иде. Әни безнең бик тырыш, туры сүзле. Хәтта менә шушы эш мәсьәләсе аңа тәкъдим ителгәч, ул иң беренче әтисеннән киңәш сораган. Әти менә шундый эшкә мине тәкъдим итәләр, нишлим икән дип. Бәрәңге чүплибез ди, ул сентябрь айы, әнинең туган көне сентябрь айында, 10 сентябрьдә. Шул вакытта бабай әйткән: "Синнән дә гадел балам юк." 4 бала инде алар. "Синнән дә гадел балам юк. Хәрәмгә кермәсәң, син эшләрсең, кызым. Ризалаш" дигән. Менә әнинең гаделлеге минем өчен һәр вакыт беренче урында булды. Гаделлек бит инде ул кәнфит була алмый һәр вакыт. Төрле вакытта була, тырысрак вакытлары да була. Ләкин мин Аллаһ Тәгаләгә шундый әти-әниләрем булган өчен рәхмәтле. Менә бүгенге көндә мин Фәридә Төхфәтуллина булып яшим икән. Шул бүгенге көндә мин гаиләмдә шулай матур итеп яши алам икән, монда аларның тәрбиясе әйтеп бетергесез. Чөнки алар бит инде күңелгә салган, калепкә салган. Син тегеләй, син булай бул дип түгел.
алар ничектер үзләренең кылган гамәлләре белән. Менә әтием бик ярдәмчел иде инде ул. Әни аңлашыла көне буе эштә, әти дә күмәк хуҗалык эшендә эшләде инде. Сөт тә җыйды озак еллар. Ләкин менә әтинең шул кешегә булышырга атлыгып торуы минем күз алдымда булды. Ачык йөзлеге, авылда машина юк бит инде башта, трактор, ат белән, аннан соң гына машинага күчелде бит инде. Менә шул машина алгач та әле әтиемә киләләр иң беренче авылда. Берәрсе сырхаулап китәме, каядыр барып киләсе бармы, нәрсәдер алып кайтасы бармы? Фердинанд менә шунда гына барып кайтыйк әле. Фердинанд менә шуны гына эшләп алыйк әле дип әтиемә киләләр иде. Аннан соң мин аларны хәтерлим, теге сөт акчасы бүлү дигән әйбер бар, күмәк хуҗалык җыя бит инде, кенәгә. Тиененә хәтле тиененә кадәр әни белән тигезләп бүлеп утыралар иде. Тиененә кадәр. Кеше хакына кирмәскә гаделлек дигән әйбер менә мин шуннан да исемдә калган. Ул кенәгә безнең әлдә бар быел да. Әнием дә саклана инде шундый яшел тышлы кенәгә. Сөт кенәгәсе ничә елда күпме литр сөт биргән, күпме хисап ясалган. Шулай. Менә шулар бөтенесе күңелгә салынган. Әгәр дә ул менә әни кырысрак иде дә ләпшән дисәң, алай булмаса, ничә ел эшләде? Баш хисапчы булып эшләй алмый кеше. 30 елга якын баш хисапчы булып эшләде. Аннан соң инде күмәк хуҗалык таркала башлагач, ул вакытта бик катлаулы вакыт иде безнең. Әти 4 елдан артык безнең телавызсыз инсульттан соң авыру хәлендә булды. Үзен үзе йөртте, сөйләшә алмады инде. Шул елны без йорт сала башлаган идек. Әнинең эше эленеп тора бит инде. Аннан соң әнигә булай булмас инде бу дигән фикергә килеп, күмәк хуҗалыктан китте, дөресрәге китергә мәҗбүр иттеләр. Һәм ул Арчада почта бүлегендә әйдәп баручы икътисадчы булып эшләде. Казан белән эшләделәр инде ул вакытта. Һәм бик еш кына әйтәйне, менә минем дипломдый 28 елдан соң да кирәге чыкты ди. Ул Казан Авыл хуҗалыгы институтының икътисад бүлеген тәмамлаган. Ничә елдан соң тагын бер кат кирәге чыкты дип шул вакытта әйткән иде. Арчада да бик хезмәттәшләр яраттылар. Бүген көндә дә аралашып торалар инде лаеклы ялга чыкканына шактый булса да. Менә шулай ул вакытта әни ничек чыдап, ничек көч табып яшәп бетте икән дип мин бик еш уйлыйм. Мин никадәр тырышсам да, мөгаен әни кадәр була алмамдыр. Шулай. Аллаһ Тәгалә кешегә күтәрелгән кадәр сынау бирә диләр бит. Йортында салып чыктымы? Йортны аның кыйссасы бик кызыклы булды инде. Әтинең менә кызым укып бетергәч, йорт салабыз һәм кызым минем яңа йорттан гына кияүгә чыгар дип үзенә әйтеп куйган иде әти. Әле мин кияүгә чыгу турында юк ул вакытта. Һәм бер елны без инде йортны әйләндереп, фундаментын, нигезен эшләп куйдык. Шундый яңгырлы, шундый көзгә кергән вакыт инде ул. Эшләп бетердек инде. Хәзер анда да щебенкасын табырга кирәк, нин табырга кирәк. Мин телевидениедә эшли башлаган вакыт таныш-белешләргә шалтыратам. Берсеннән КамАЗ сорый, прицеплы, берсеннән щебенка сорый, берсеннән цементны каян алырга була белешәм. Шуларны алып кайткан идем инде ул вакытта. Әти ул вакытта әле авырмый, сөйләшә ала инде. Әтинең шул кичке якта кайтып кердек, бушаттылар инде, мәш килеп көтеп торганнар. Эх, дигәнем белән менә әтинең күз алдымда тора шул халәте. Ник дип әйтә икән инде бу дип мин үпкәләп тә куйган идем. Алып кайттым бит инде, тырыштым бит инде дип. Бу бит теге хәрәмгә кермичә генә. Менә әни югыйсә баш хисапчы булгач, миңа гел әйтәләр иде, сезнең Казанда инде шәр квартираң бар, шәр фатирың бардыр дип. Ләкин әни үз гомерендә менә ул бик еш әйтә, bir кашанда кешене суд юлында йөртмәдем, суд юлына китерлек хәлләр булса да, аны ничектер җайлап карарга тырышадыр. Чөнки кеше хакы дигән әйбер бар, аның өчен минем җавап бирәсем бар, Аллаһ Тәгалә каршында дип. Менә ул вакытта да шул алып кайттык, бушаттык, без Казанга чыгып киттем икенче көнне эфирга, Мансарада. Һәм әнинең туган көнен билгеләп үттек шул көзге якта. Бер атнадан соң миңа хәбәр килде. Әнием шалтырата, эфирга әзерләнәм. Әтиеңә авыр булды әле кызым ди. Ул вакытта инде никадәр җитди икәнен аңламыйсың. Аяз көнне яшен суккан кебек бит инде. Инсульт иде инде. Арчада без әлегә диде.
Мен инде бөтен эшемне ташлап, хәерле иртәдә эшләгән вакыт кайтып киттем Арчага. Вакыттагы табиб әле дә эшли инде ул, Ринат Мирбатович әйтә инде. Мин беләм инде аны, аралашкан кеше минем белән. Фәридә ди, сиңа ди бик нык булырга кирәк инде ди. Казанга китүнең мәгънәсе булмас. Шушында гына дәвалык, чөнки юлда йөртергә кирәкмәс. Әзерлерәк булып тор инде диде. Хәзер начарлыгына уйлыйсың бит инде. Әни инде ул вакытта нык булырга тырыша, әле бит 15 яшь кенә ул вакытта, нәкәш бәләкәй. Мин инде уйладым да, ялалым микән, кайтым микән инде карашырга дим. Шуннан әйтәм, булай да булмас, инде эшләп тә торырга кирәк. Ничектер мин үземне шул вакытта әнигә карап кулга алдым. Туктале, әйтәм, Аллаһ Тәгалә ничек биргән, берәү дә белми бит инде, күпме язган. Әле тырышып, тырмашып яшәп китәр, комага киткән иде ул вакытта. Аннан соң уколлары кирәк булды бик кыйммәтле. Алла рәхмәте булсын минем дусларыма, чын дусларның барлыгына менә шул вакытта инандым. Әле миңа таныш булмаган кешеләрдә хәтта аның финанс ягы да бар бит инде. Больницадан да әлбәттә инанда булыштылар һәм дусларым да булышып, менә шушы кыйммәтле уколларны вакытында алып кайтып, дәваның файдасы тиде. Алла рәхмәте белән әти 2 ай эчендә аңына килеп, реанимациядән чыгып, үз аякларында йөрерлек хәлгә килде. Операциялар ясарлык булмады инде, анда кирәкми диделәр. Ләкин сөйләшү югалды инде, теләвыз булмады. Бөтен нәрсәне аңлый, зихене шундый нык әйбәт иде. Ахыры көнгәчә шулай булды. Менә шул халәтендә ул 4 елдан артык яшәде. Безнең бит әле фундамент салынган, йорт салынмаган, йорт әйләнеп алынган, киләсе елга нишлисе. Әнинең эшендә үзгәрешләр, 2нче ел җитте. Әнинең эшендә үзгәреш, йортны тотындык инде салырга. Сүтеп аттык, үзебезнең торган йортны, Мунчала чыгында теге җәйге йорт шикелле шунда торабыз. 29 апрель көнне йортны сүтеп алып киткәч, әни белән нигез өстенә менеп утырдык, салынып куелган өчен нигез. Эй, Аллам, әйтәм, без бу йортка кайчан салып, кайчан керә алырбыз микән инде, дип кайгырабыз бит инде. Әни инде кредитлар да алды. Өстенә миндә инде хәлдән килгәнчә күпме булышасың инде, телевидениедә ул вакытта хезмәт хакы шул хәтле егып китәрлек түгел бит инде. Юлга да җырисе бар, әле никәш тә бар бит, аның да үсмер вакыты. Шундый нык борчылдык инде. Ләкин менә Аллаһ Тәгалә бит ул үзе җибәрә җаен. Шулай. Кешегә туганнарның булышлыгы белән, әтием ягыннан туганнар бик булышты инде. Алар бик финанс яктан да, рухи яктан да ярдәм иттеләр. Гел менә ничектер яхшы кешеләр очрап килеп торды. Әнигә дә, миңа да менә шулай тырышып без 1 сентябрьдә инде йортыбызда газларын ялгатып 1 төнне кундык. Субханалла. Менә шушы ничә ай эчендә. Ул йорт бик кадерле минем өчен. Мин үскән нигез, үзебезнең әнинең тырышлыгы белән салынган йорт инде әни ничек чыдагандыр ул галәмәткә. Аны инде үзе белә дә, бер Аллаһ Тәгалә белә. Әмма аның теге кенәгәсе бар инде, кайсы көнне нинди хезмәт ниләр эшләгән, кем нинди хезмәт куйган, кемгә күпме хисабын ясалган, әйе. Анда менә ничек дип әйтик, теге җинаулашып эшләгән, шушы торгызган безнең оябыз инде авылда бүген көндә. Әниң шундай. Әнием шунда яши, әйе. Шулай икән. Әнием шунда гомер итә, без инде сагынып аның янына кайтабыз. Эфирдә язмыш тапшыруы, кунакта Фәрида Төхвәтуллина Вәлиәхмәтова. Фәридәнең әти-әниләре турында сөйләшәбез, бала чагы турында. Чыннан да фанилыкның үз кануннары менә язмыш шулай насып иткән, аны тәкъдиренә шулай язылганны бер нәрсә эшләтеп булмый, шулай насып булган димәк. Ләкин тормыш дәвам итә, менә шушы үз кулына алып, тормышны дәвам итә, ул синең әнеңнән дә килгән сыйфат инде, менә оеша белү, җыйнала белү. Менә әйтәсе, йортка күчтек дисең бит инде, бит. Йортка күчтең. Менә әтиең әле 3 ел дәвамында, ул инде барбер дә аякта булды, ул йортны күреп калды. Ул йортны күреп калды, Замира. Ул менә ничек дип әйтим, шул йорттан мине кияүгә бирделәр. Ул үзенең хыялына ирешкән, әйе, иреште. Шул
Хәзер бит инде яшь бара, ул вакытта 25-26 яшьләр бит инде. Әни әйтә, кызым, әтиең сау исән булганда, әле аңында булганда, ул инде зиһен әйбәт бит аның. Кирәк әйберне сул кулы белән сүрәт ясап уса да аңлатадыр. Без аңламасак, әти шундый иде. Тормышлы булырга кирәк инде дип әни әйтәдер. Шуннан әйтәм, ярар инде, кияүгә чыгарга кирәк бит инде. Инде. Очрашып йөргән егетем бар иде, тәкъдим дә ясады. Biz инде кушылырга булдык. Ничек таныштыгыз? Без таныштык студент вакытта, тулайтыракта. Мин иптәш кызым әтнә ягыннан бергә бүлмәдә яшәгән. Ул да әтнә ягы егете бит инде, безгә кунакка менеп йөри иде бу. Ул физик культура факультетында спорт факты дип әйтәбез бит инде укый. Мин татар теле, әдәбияты, инглиз теле бүлегендә укыйм. Аралашабыз инде, юлда йөргәндә бит инде бергә, дусларча бергә туры киләсең. Ул безгә хоккей карарга менә. Безнең каралы телевизорыбыз бар иде. Шуннан студент еллары үтте, укуларны тамамладык. Мин инде телевидениедә эшли башладым. Һәм бер вакыт теге Мәскәү базары янындагы тукталышта мин автобус көтеп торам. Ул автобустан чыгып килә. Ой, Фәридә, ни хәлләрең бар ди? Сине күрмәгәнгә 5 былтыр ди. Бездә шулай яшәгән бит инде 5 былтыр. Нәкъ син кирәгең миңа ди, минем ди сиңа бик зур җимешем бар иде, менә ди, ниндидер видеоны башка форматка күчереп бирергә кирәк миңа. Шундый эш бу инде ул вакытта эчке эшләр бүлегендә эшли икән инде, белдем мин моны азактан инде. Соң ярармы әйтәм, егетләрдән сорармын, оператор егетләргә бирермен, җибәрмәй әйтәм, материалны алып килеп бирерсең дидем инде. Ул телефоннарны алыштык, телефоннары бит инде ул вакытта, ул шалтыратты, материалларны алып килде, ул эшләрне үзләре сөйләшеп башкарганнар инде оператор егетләр белән. Рәхмәтен дә әйтә белде инде, күчтәнешләр белән килде әле менә табып биргән өчен шундый акыллы егетләр дип. Минем бер дә уемда юк. Шуннан бу мине очрашуга чакырды. Шакырда мин бит инде теге кешенең иң беренче тышкы кыяфәтенә түгел, мин күзенә игътибар итәм. Күздә күренә бит инде, күзләр күңел күзесе. Бар микән, юк микән инде. Бардым инде, барсам да бардым, бармасам да бардым. Күзләре ачык инде, бу кыскарак инде дип уйлыйм инде үземчә. Bütün kişi benim köpek metre 80'e yakın bulamıyor bit indi. Uzun boylu yigitler köpek zifa bulamıyor digende. Uzun boylu yigitler aralaşkanda yüreğimde şaktay bulsa da, менә шул ихласлыгы белән үзенә караткандыр дип уйлыйм. Без инде дусларча аралашып йөрдек, аннан соң ул инде тәкъдим ясады. Һәм менә шул Yıllarda indi кушылгач кына мин аның хоккейны бөтенләй яратмаганлыгын белдем. Теге вакытта безгә хоккей карарга менеп йөрде бит акыллы телевизорда. Аның бүлмәсендә төсле телевизор булган икән югыйсә. Бу инде хоккей карарга йөрмәгән инде бу. Безнең белән аралашырга менгән шул вакытта күзе төшкән булып чыга инде. Шул вакыттан язмыш. Аллаһы Тәгалә язмышны менә шулай яңадан кавыштырган. Бу инде институтны бетергәч бит инде бер арасыз бит күрешми торгансыз дигән сүз бит. Шакты еллар инде. 4-5 ел инде күрешми торган буласыз инде. 4-5 кенә артыгы белән инде. Бик кызыгаймы? Алай икән, кызык килеп чыкты. Йорт инде ул вакытта салынып беткән бит инде. Без инде әле ул абыйларны бергәләп сайладык, ирем белән никахка инде. Абыйлап, чистартып, матурлап, шул йортта туган нигеземдә миңа никах укылды ирем белән. Аннан соң туйлар иттек. Туйлар вакытында да хәтта анда инде Шишмәле Сабавында булды бит инде. İlfat abi Fazıl Rahmanovlar, Илгизар abi Хайруллинар эшләгән шырдагы кешеләр бит инде без. Ярты телевидение кайтты әтнәгә дип, анда күрше-тирә авыллардан концерт караган кебек, теге спорт залда үтә бит иң зур бина шул. Туйткәнгә 120 кешене сыйдырырга шулай килгәннәр иде. Хәтта менә Илфат абыйның туйда түгел, туйдан соң әйткән сүзе йөрәгемә шул кадәр уелды. Туйдан соң хайран вакыт үткәч ул миннән килеп гафу үтенде. İlfat abi мәйтәм, нишләп гафу үтенәсең, мин синнән дә гафу үтенәсем килә. Ник мәйтәм, миннән гафу үтенәсең, син барда яхшыдыр. Барда яхшы Фәридә ди. Мин бит синең әтиеңнең ди, тел теге сөйләшә алмаганлыгын ди, туй бетеп тик узгач кына белдем ди. Шушы халәтендә ди, кызын кияүгә биргәндә ничә сәгать буе шунда ди, үзен-үзе шундый матур итеп тотып ди, ялт итеп утырырга күпме көч тапкан икән бит ул ди, күңелендә ди. Ник син бер дә әйткәнең булмады, әти сөйләшә алмый бит минем дип ди.
Соң мәйтәм мен инде аны бөтен кешегә сөйләп йөрмисең бит инде. Беләдер дип тә уйлыйсың инде. Беләдер дип тә уйлыйсың. Бөтен кешегә эшсең, алай чәчеп йөрергә түгел. Илфат абый бит инде ул безне эшкә өйрәткән кеше. Алай ук итеп әйтмисең. Ник дисең дә әйтмәдең аны ди. Мен дә шак каттым ди. Нинди матур итеп дисең кияүгә бирде бит ул ди. Мен дә бу әзгенә теге спиртной кулланып теге салдым икән, бите кызарып киткән дип шул вакытта күңелемә гөнаһ уй керттем дип, шуның өчен гафу үтендем дә миннән шундый күңелемдә калды. Менә Илфат абыйны күргән саен гел шул вакытларны искә төшерәбез, сагынып искә төшерәбез әлбәттә. Менә әйтәләр бит әле уйларны уйлаганда сак булырга кирәк дип әйме? Алар теге тормышка ашу сәләтенә ия дип әйтәләр бит әле. Шуннан да әтиң шул турыда хыялланган, уйлаган, менә ничек булса да, шушы 3 ел гомерен шуның өчен генә дә яшәгәндер кебек. Менә әле уйлап утырамый бит. Шушы йортны салып, сезне кияүгә бирү өчен. Кем белә, Замира? Аннан соң әтинең менә бер кешелекле ярдәмчел булуын әйттем бит. Аллаһы Тәгалә мөгаен менә фикерләп математик калыпка салып карасаң, минем әниемнең әнисе Язилә әби, Дәвани, инсульттан соң нәкъ шундый халәттә бездә яшәде. Һәм аны әни эштә, Дәвани түр башында утыра, балаларыннан шушы Хаҗира кызына сыйды. Кияүенә, кияүенең йортында, кияүенең түрендә кадерле әби булып яшәде. Һәм әти Дәванигә бер генә кыек караш та, бер генә кыек сүздә булырга тиеш дип гел әйтеп тора иде. Үзенең тиеш түгел дип. Тиеш түгел дип, тиеш түгел дип. Аның менә үзенең булмышы белән, бөтен барлыгы белән шулай дип. Минем әби ул дип. Һәм менә математик калыпка салсак, Дәвани дә 4 елдан артык шулай яшәде. Һәм әтигә дә инде üzülә дигәндә 4 елдан артык гомерне Аллаһ Тәгалә биргән икән. Димәк, нәрсәдер исәпләнелгән, савабы булган дигән сүз бит инде. Шуңа күрә аны хәтта авылда да әйтәләр, безнең авылда үзенең хатынының әнисен караган кеше икәү генә дип. Берсе минем әти. Урыны җәннәттә булсын, шушы искә алуларыбыз инде рухына дуга булып барып бирерсен. Инде менә бала чагыңнан бер сорау күңелемдә калды, бирмичә калды. Мәктәптә дә син шундый актив тормыш белән яшидеңме? Мәктәптә мин актив тормыш белән яшәдем, укуда. Синдром отличницы бармы синдә? Шуны әйтәсем килә. Булып алгандыр, Замира. Җаваплылык менә шундый. Артык күп теге җаваплылык булгандыр ул. Теге менә бөтен нәрсәне бертөгенә хәтле карап бетерү дигән әйбер. Bir яктан яхшы әйбер ул, ләкин икенче яктан синең күңелеңне, синең ички энергияңны кимерә торган әйбер. Аны яши-яшигенә уйлыйсың бит инде. Андай әйбер булды. Мин бик яхшы укыдым, ләкин безнең сыйныф бик артык алдынгылардан түгел иде. Укыган вакытта кыерсытулар да булды. Укытучылар тарафыннан түгел, бу сыйныфташлар тарафыннан. Мин инде аны бик ачылып сөйләгәнем юк иде. Сөйләле. Миңа да хәтта кул күтәргәннәре дә булды. Классташларның, кызларның. Ни өчен? Менә шул синдром отличника булган өчен инде. Мин 9нчы сыйныфка кадәр үземне ни сәбәпледер дөньядагы бик үк матур булмаган кешедер дип уйлап яшәдем. Син Голливуд актрисалары кебек беләсеңме? Менә анысын инде мин 9нчы сыйныфтан соң аңлап алдым. Шушы фикер әти-әнинең бит инде син матур, син чибәр дип утырганың вакыты юк. Әлбәттә. Мәктәптә сиңа көн сайын син Фәридә, син Пәригә ошаган дип әйтәләр иде миңа. Мин инде аны күңелемә авыра алмыйдым. Бу вакытта миңа укытучыларым терәк булды. Венера апа дигән безнең география укытучысы бар иде. Бик акыллы апа инде ул. Шуннан соң Халисә Сафовна безнең сыйныф җитәкчесе 8нчы, 9нчы сыйныфларда булды. Зәйтүн апа, Рамил Гариповның әнисе. Ул шундый акыллы ханым иде. Менә иде дип сөйләргә туры килә, кызга урыннары җәннәттә булсын, сүзем дуга булсын инде. Менә алар ничектер шәхес булып формулашында бик зур роль уйнадылар. Лидия апа, безнең Шакирова Лидия апа инде өлкән яшьтә әле ул исән-сау математик укытучысы. Алар мине үсендерә белделәр. Беренчедән, икенчедән сыйныфтагылар бер теманы үтә, мин 1-2 тема алданрак бара идем. Һәр вакыт. Менә Суфия апа шулай ук менә бик татар теленнән, әдәбиятыннан шундый яхшы укытучы иде. Миңа өстәмә әдәбият бирә иде, минем әдәбиятка тартылганымны күреп. Менә син шуны карап кил дә, миңа менә шуны сочинение итеп язып бирсең әле. Менә шуны аерымрак кара әле дип, алар ничектер үсендерә белгәннәр. Һәм инде
менә шушы кыерсытулар, алар сез үтмәгәндер инде. Балашагадан бер вакытта сез үтми, ул барбер. Булгандыр. Травмалар калдыра. Булгандыр. Мин инде аны өйгә кайтып сөйләмәгән, әнигә әйтмәгән, ләкин берсендә менә шушы бик җитди инцидент дип әйтегәндә булгач, әлеге дә баягы шушы Зәйтүн апа белеп алган, баскычасына кирип мине тепкәли башлаганнарын, үтеп киткәндә дәресләрдән соң тиз генә әнигә кирип, конторда бит инде, управлениедә, Хаҗирә, нинди галәмәт бу? Менә шундый ситуация, тиз арада моны хәл итәргә кирәк дип алар инде директор белән сөйләшеп, хәзерге заман булса, суд юлында йөртеләр иде. Әни инде директорга шалтыратып әйткән, үзегез хәл итәсезме, мин хәл итимме дип. Зурга күп җибәрә күрмә дигәннәр инде. Монда да әнинең әлеге дә баягы шул гаделлеге, кешегә начарлык тимәсен дигән җөмләсе, үзебез хәл итәбез дигәннәр, әлбәттә алар миннән килеп, әниләре дә гафу үтенделәр инде, ләкин ул күңелдә кала, мин аларны күңелемнән кичердем. Нәрсә сәбәп булды соң шушы хәлгә җитүгә? Ник син генә яхшы укыйсың? Син генә булдың инде, син шикелле ямьсез кеше юк инде, син генә 5кә укыйсың инде. Көнчеллек. Хисетлектер инде ул адәм баласына. Бәлки Аллаһ Тәгалә миңа менә шушы сынауны балачакта син алга таба үзәгең нык булырга тиеш дип биргәндер. Бәлкем. Без аны ул вакытта аңлый алмыйбыз бит. Мине бала кылды. Ләкин менә шул вакытта Венера апа дигән апа инде менә шул укытучы, география укытучысы шул вакытта әйтте миңа, бу 5-6 класслар, бәләкәй вакыт бит әле, бит артык зур класслар түгел. Син игътибар итмәсеңме аларга диде. Артка менә булай ташлыйсың да, син алга барасың. Шуның белән тормыш бара ул диде. Игътибар итәргә тырышма диде. Өстенрәк бул һәр вакыт диде. Менә шул сүзләр күңелдә калды. Шул катып тыңлап утырам, менә авыл җирендә менә балаларның шулай булуы, бит менә кыйнар дәрәҗәгә җитүе. Буладыр инде ул андый вакытлар. Мин кеше белән алай конфликтка кирергә яратмыйдым, ләкин мин малайлар белән күбрәк дус булдым. Хәтта менә сыйныфташ малайларның мине ни өчен менә шундый хәл булды дип кызлар белән сөйләшмичә, минем яклы булып йөргәннәре хәтердә. Һәм без ул җегетләр белән әле дә аралашабыз, сыйныфташ җегетләр белән мин әйбәт мөнәсәбәтләрне саклый алдым. Кызлар белән дә әлбәттә әйбәт мөнәсәбәтләрне саклап калдым. Чөнки ул бит ул инцидент үтә дә китә, контрольчы язасы бар, вариантлар эшлисе бар, тормыш дәвам итә. Ничектер менә шул артка ташлап, алга таба күңелеңнән кичереп яшисең инде. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Фәридә Төхфәтуллина бездә кунакта. Вәли Әхмәтова дип өстәргә кушты миңа Фәридә. Алайса ирем үпкәли ди. Юк, ирем үпкәләми. Мин иремә хөрмәт йөзеннән ике фамилия белән шулай. Шаярып кына әйтәм. Менә ирем дигәннән, менә өйләнешеп яши башладыгыз, яшь гаилә. Шулай бит. Яшь гаилә. Менә беренче еллар гаилә тормышы турында сөйләле менә. Ничек киреп киттең? Бик җиңел генә булмый инде ул Сәмирә. Әлбәттә инде. Әле ул 25 яшьтә, мин үзем дә 27 яшьтә кияүгә чыктым. Ул яшьтә инде шәхес булып формалашкан, үз фикерең бар. Әле телевидениедә әле сине инде хәзер экраннар шо таңдыйлар, статусың да бар, ансы да бер бит әле. Башта кытыршылыклар була инде ул. Җаным бәгърем дип кенә тормыйсың бит инде. Ул иң беренче яшь гаиләнең финанс кыенлыкларына килеп тоташа. Торыр җир булу кирәк бит инде. Әлеге дә баягы шул 2 кашык, 2 чыкыр. Шуннан башлап. Әни биргән таба. Шуннан бирнәлеккә дигән урынчы, шуннан башланган тормыш инде. Гаиләнең уңышы менә шул кытыршылыкларны үтү, әти белән әнинең никадәр акыллы булуыннан торадыр миңа калса. Минем дә теге ничектер хатын-кыз бит инде ул авырлы вакытында бигрәк ни була, ул вакытта Мәликәне көтәдер инде. Булмый бу дип теге шулай дип шылып киткән вакытлар була бит инде. Миңа әним әйтте шул вакытта, үзең тапкан тукарта, тарта мактыйсың, кунакның ишкене кадерләнең диде. Бик матур гына шикердәшеп яшисез диде. Бик каты теге шәүшәкәне башлагач. Бу сүз миңа кирде әлбәттә күңелемә. Әнинең сүзенә кулак салмыйчы булмый, әти әни сүзе закон бит инде. Аннан ничектер җайланып китте. Ул кызганда мин сабыррак булып, мин кызып китсәм, ул сабыррак булып, минем кызып китүләр күбрәк була инде. Әдәттә хатын-кызда инде һәр гаиләдә шулай. Шулай җайлашып киттек аннан соң. Аннан соң менә машиналы булдык,
Башта иске генә булса да машина, ул машина белән такси хезмәтендә күрсәттек. Икәү бергә утырып чыгадыр. Менә кая барсак та без икәү бергә булдык. Нәрсә эшләсәк тә без икәү бергә йөрергә тырыштык. Әни дә гел әйтә иде. Барасыз икән, бергә йөрегез, парлап йөрегез, айры-сайры йөрмәгез. Эшлисезме, кунакка барасызмы, гел бергә булыгыз дип әйтә. Әлдәге шулай ди ул. Дөрестән без менә айрым-айрым йөрергә бик тырышмыйбыз. Бергәрәк булырга тырышабыз. Анасын Аллаһ Тәгалә мөмкинлекләрен дә бирә торды. Бала тугачта бит инде башта менә шушы әтинең үлеме минем Мәликәмә чай ярым гына иде әтием вафат вакытында. Чөнки Мәликә туды, җәй көне туды, 17 июльдә туды, 17:07:07. Мәликәне авылга алып кайткач әти янына, әти баланы күбрәк күрү өчен аягыннан селкетеп уята иде. Селкетеп уята, нишләтергә белми, ярата инде, һәм зират ягына не булай күрсәтә иде битеге. Үзе утырып тора инде залда, караватта зират ягына күрсәтә. Ник булай итә икән инде бу әти әле яшисе бит дип. Әле булай торсаң әйбәт бит дип әйтәдер. Менә 3 ай ярымнан соң инде ул китеп барды. Сизенгәндер. Оныгын күреп китте. Менә шуңа гына сөйнәм. Хәзерге балаларны күрсә инде минем бөтен балаларны күрсә, бөтен оныкларым 5 онык булыр иде бит инде. Минем 4 энемнең улы бар, Йосыф. Аларга инде ни кадәр сөйгән булыр иде. Шулай. Сөйнәдер, аны сез генә күрмисез. Аны бит әйтеп битереп булмый бит инде бу дөнья серләрен. Син әйткән идең, менә тапшыру башланганнан, менә безнең өстәлдә бәби киемнәре, син әйткән идең, иң беренче шундый диагноз куйдылар дип инде бит. Бәби алып кайтырга икеле. Я юк дигән диагноз куйдылар дигән идең. Әйе, бер профессор ханым Узак булмый торды. Сезгә узак булмый торганнан түгел, без өйләнештек тә инде ничектер, тизрәк бәбигә узасы, тизрәк әни буласы килә бит инде. Шулай инде 26 яшьтә килеш бигрәк 30 таганы көтеп утырасы түгел. Юк инде башта бит инде консультацияның нәрсә икәнен беләсең, барып өйрәнәсең бит инде. Ул вакытта бик әйбәт табиба туры килде миңа. Аннан соң инде ул әйдә менә бу профессорга күрсәтеп карыйга әле дип, аның киңәше белән консультациягә килгән профессор: "Ой, әле сезгә дәваланырга матурым" диде. Минем күңелгә кырт кирде инде. Шуннан күрше апаның иртәнге намаздан соң теләгән теләк кабул була дигән бер җөмлә кирип калган иде. Хәтеремә. Ничектер теге сөйләшкәндә инде. Мин иртәнге намазны өйрәнергә кирәк дигән фикергә килдем һәм иртәнге намазларымны укый башладым. Лечение теге билгеләделәр инде миңа. Үткәнен үтәсең инде, үтмәгәнен юк. Хәзер инде үземнең табибым әйтә, Аллаһ Тәгалә бирер бер чынма ди. Шуннан соң бер вакыт шушы әле ул кадәр дәвалану да үтмәгән идем. 2 сызык пайда булды. Бик нык сөендем. Ул вакытта инде хәерле иртәдә эшләгән вакыт бит инде, эшнең дә күп вакыты, башта инде әйтмичәрәк йөрдем. Аннан соң бик зур нагрузкалар була башлагач, мин инде саклауга салдылар. Шулай ук әйбәт табиблар кулына эләктем. Ул вакытта 50-гә 50 дип шанс биргәннәр иде. Я кала, я без гарантия бирә алмыйбыз дип, Гараева Сөембикә Фасаховна дигән, ул бик данлыклы гинеколог иде инде 5-нче хастаханәдә. Ятып кына торасың. Балалы буласың киләме? Ятып кына торасың диде. Һәм мин бик озак анда саклануда яттым. Һәм әлхәмдүлилләх, менә кызымны дөньяга китердем. Бу кызым туса, улым тусамы, кызым тусамы, балам туса, менә шулай күмәкләр тегәр иде. Менә шуның бер кырыен берәр нишләтер идем диге. Үзенчә шундый кыз бала хыяллары белән яшәгәнмендер инде. Уйлап йөри идем, гел уйлап йөри идем. Һәм менә бу әйберләр, менә бу кызыма теккән минем сарафан шикелле тегеп куйдым инде, менә аны материалдан булары инде Мәликәмнең бала тудыру йортыннан алып чыккан беренче киемнәре, бу олы кызымныкы, ә менә монысы минем типшек улымның башына киеткән иң бәләкәйнеке. Мин бу киемнәрне инде ул әнидән калган, менә бу әйбер саклап тору беренче киемнәрне дигән әйбер. Шулай сакларга тырышам инде. Бик кадерле. Әлбәттә. Менә бу алхалар күрәм мин мондай бит, бизәнү, төзәнү, бизәнүләре дип әйтә.
алкалар, менә бу цепочка бик юкагына, бик нигенә тора дип уйламасыннар инде. Бу цепочка миңа бик кадерле, бу менә муенса дип әйтик. Мин моны 2нче курста укыганда эшли башладым мәктәптә. Укыта башладым һәм беренче хезмәт хакына үзем алган идем. Бик кызыгып инде, бик башта бәясен карап йөрисең бит әле студент вакытта шулай. Ул вакытта бит модада иде ул. Модада иде, бик модада санала иде, муенсалар тагып. Алкаларга килгәндә, ирем бала тапкач миңа менә шушы, менә булынсы инде моның беренче бала тугач, шушындай комплект бүләк итте алкалары белән изегә. Һәм 2нче кызым тугач та шулай бүләк итте, улым тугач та, 4нче балабыз тугач та, менә анысы үзем киеп йөрим хәзерге көндә бүләк итте. Тора бара мин моны хәзер уйлап йөрим инде. Балаларыбыз үсеп, менә шу аларны кияүгә биреп, иләндереп, алга таба тапшырырга насыйп булсын иде ди. Менә бу беренче бүләк ителгән алканы Мәликә кызыма, монысы Зәринә кызымныкы дип, бусы Нурсултан улымныкы, бусы Нурсәет улымныкы дип әйтәм инде мин. Киленнәремә тапшырып, кызларыма тапшырып, аларның балаларын күрергә насыйп булсын инде. Амин шулай булсын. Амин шулай булсын. Бик матур традиция башлап җибәргәнсең, чөнки алар үзләренең балаларына дәвам итерләр. Чөнки кемнән дә булса башланырга тиеш бит бу гаилә традицияләре. Гомумән гаилә традицияләре дигәндә син булдырырга тырышасың менә шушы гаилә сәясәте синең өчен. Гаилә сәясәтен хатын-кыз билгели һәм хатын-кыз аны көйләп тора бит инде. Булдырырга тырышам. Менә бәйрәмнәрдә бергә җыелу. Менә бу Рамазан айларында безгә инде ул бик зур сөенеч, бергәләп ураза тотулар, сәхәр ашаулар, авыз ачтырулар, менә йортка Коръән бер генә тапкыр булса да кергә тиеш дип әйтәбез бит инде, яме, азан тавышлары ишетелергә тиеш дип. Менә шундый традициялар алар бар. Шулай. Бик дөрес. Менә синдә әйтеп үздең бит инде 4 балабыз бар дип әйтәсең бит. Субханалла дип әйтәм, ничек йөрәгең җитте дип, менә мин үзем өченчесен апайткач, ничек йөрәгең җитте дип сорадылар име. Өченчесенә әле йөрәкне белән, 4нчесенә ничек йөрәгең җитте. Үзең әйткән, 4нчесе белән авырлы икәнне белми дә калдылар бик күпләр. Тамашачылар хәтта шаклар катып. Бу дөрес хәлме, менә ичмәсәм хәбәр дип, хәтта артистлар арасында да белмичә калган, аралашкан даирәдә дә андый шәхесләребез бар. Аптырап, әле дә кызык итеп, мәзәк итеп сөйлиләр. Бала Аллаһ Тәгаләдән бирелгән әманәт, бүләк. Мине әнием әйтә инде, гел аны тартып ала алмыйсың, миңа кирәк әле дип. Сиңа насыйп була икән, сиңа бирә. Менә Аллаһ Тәгалә сөеп биргән бер җимеш булды инде ул безнең Нурсәет. Без инде алай диге 4нче бала алып кайтырбыз дип алай ниятләмәгән идек. Планнар кырып, нәрсәдер эшләмәгән идек. Чөнки без уйлыйбыз, Аллаһ Тәгалә үзенчә хәл итә. Шулай. Хәерлесен бирә, үзе яхшысын бирә, ничек әйбәт шулай насыйп булсын дип кенә теләгән идем. Инде авырлы икәнемне белгәч, ирем әйтте инде, әгәр дә үзеңнең сәламәтлегең күтәреп бетерергә җитә дип уйласаң, Аллаһ Тәгаләдән бер бүләктер инде ул диде. Үзеңнең нык булуың кирәк инде әнисе диде. Нык булып бетә аласыңмы? Кешең җитәме? Мин хәлдән килгәнчә сиңа булышырмын, ләкин сәламәтлек белән бәйле бит әле монда 18+ бит. Шул ягын уйладык. Әнием бик борчылды. Әни инде аңа башта әйтмәдек, аннан соң җайлап кына әйттек инде. Тәһәҗҗүд намазлары укып, намазлыктан төшмәде әнием. Мин бәби тапканчы, энекәшләремнең 3 ел бәбиләре булмады. Алар өчен бәби сорап намазлыктан төшмәде. Менә әни дугасы кабул була дип әйтәләр бит инде. Менә шул дугаларның кабул булуы шуның көчедер дип аңлыйм инде мин бу балаларымның да исән сау тууын, чөнки табигый юл белән табылды. 4 балам да, әлхәмдүлилләһ шөкер. 4-се дә бик ул яктан менә бик зур дәүләт инде шушы әманәтләрне аклап, яклап яшәргә язсын инде. Исән сау итеп үстереп, әлбәттә. Чөнки кайчакта шулай кызыллар тагын алып кайтырга теләмисезме диләр да. Әйтәм, эш бит алып кайтуда гына түгел, аларны бит мәйтеп тәрбияләп, дөрес тәрбия биреп, һәрберсен ул бит ата-ананың бит бурычы бала табуда гына түгел. Алар җәмгыятькә һәм Аллаһ Тәгалә каршында кеше булып
үсәргә тиеш, алар бит әле аякка бастырырга кирәк. Дагышылар булып үсәргә тиеш. Әйе, аларны бит һәрберсе, алар бит дүртесе, син дүртесе Дүрт төрле. һәр дүртесенә дүрт төрле юл табарга кирәк, шулай бит инде. Дүртесе дүрт төрле дөрестән дә кой вакыт әтисе белән сөйләшәбез. Никадәр буларның холыкларындагы аерымлыклар шул кадәр күп. Ләкин менә теге 3 баланы тулы бер җәмгыять дип әйтәләр. 4 бала инде ул. Җәмгыятьнең тулы бер дәүләт. Чөнки аларның шау-гөр килеп уйнаулары да, үзара аралашулары да бик рәхәтлек бирә күңелгә. Менә кич белән җыелгач бөтенебез бергә, ниһаять җыелып беткәч. Шау-гөр килеп торалар, шау-гөр килеп торалар, күршеләр шыдасын инде. Шулай. Әлбәттә, гаилә ул инде һәр кемнең бер сыйына торган. Осалардан яклый торган, араганда ял итә торган һәм инде җәмгыятькә файда китерә торган тулы бер шундый бер ячейка дип әйтәбез без инде күзәнәгә. Без инде тапшыруыбыз әкрен генә ахырына якынлаша. Менә шушы минутларда безне карап торучы тамашачыларга син нинди теләкләр юллар идең? Аллаһ Тәгалә иман байлыгы зиннәтендә саулык белән яшәргә насыйп итсен, бәрәкәтле озын гомерләр насыйп итсен һәр барчасына. Менә шушы тапшыруны караган кешеләрнең бардыр арада ялгызлары, тылларга тыллык әҗере бирсен. Ялгызларга ниндидер бер терәк булырлык кешеләрен табырга ярдәм итсен иде Раббымыз. Барлыларга бар канатта сиенеп яшәргә насыйп итсен. Бер генә нәрсәдә бу тормышта юктан бардан гына барлыкка килми бит инде. Бөтенесе Аллаһ Тәгаләнең кудрәтендә сорарга кирәк дип әйтәбез. Шуңа күрә менә шушы Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яши алсак иде. Һәм минем тапшыруны тәмамлый торган бер сүзем бар иде инде һәрбер хәерле итәдә эшләгәндә дә, сиңа миннән сәламдә эшләгәндә дә исәнлектә күрешергә ясын, исән-имин булыгыз дип иң мөһиме менә шулдыр. Чыннан да шулай. Исән-имин булыйк. Рәхмәт матур ихлас әңгәмәң өчен. Киләчәктә дә әнә шулай матур итеп елмаеп, тамашачылар алдына чыгып, әле бик күп еллар сиңдерергә насыйп булсын, уңышлар сиңа, гаиләңә дә, балаларыңа да, барлык теләгәннәреңне Аллаһ Тәгалә ишетсен, фәрештәләрнең амин дигәнчә гына туры килсен иде. Самира, үзеңә илтифат итеп чакыруың өчен, гамле, матур әңгәмә өчен олы рәхмәтләремне җиткерәм, чөнки журналистлар белән сөйләшү бик җайлы түгел, үземнән беләм. Рәхмәт. Рәхмәт, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә дә иң изге теләкләребез. Исән-сау булыйк. Тагын бер атнадан исәнлекле, саулыкта күрешүләр насыйп булсын. Сау булыгыз.